Хөрмәтле Президентыбыз Рөстәм Нургали улы, мөхтәрәм милләттәшләр, тарихи ватаныннан еракта сибелеп яшәүче миллионлаган татарның газиз бер баласы буларак, сезнең барчагызны да Кытайдагы татарлар исеменнән бәйрәм белән котлыйм һәм аларның кайнар сәламнәрен җиткерәм. Кытайдагы яшәүче татарларның тарихы һәм мәдәнияте турында элегрәк бары тик якташыбыз, Кулҗа шәһәрендә туып үсеп, тарихи мәркәзебез Казанга бер кечкенә генә чемодан тотып укырга килгән, монда белем алып фән докторы һәм академик дәрәҗәсенә ирешкән мәрхүм Миркасим ага Госманов язганнардан гына укып белсәгез, соңгы 15-20 елда якташларым турында телевидениедан күп күрсәтелде, радиолардан күп сөйләнде, газета-журналларда да бик күп язылды. Бөтендөнья татар конгрессы үткәргән төрле форум һәм җыеннарда да якташларым әледән-әле чыгышлар ясады. Сез барыгыз да Кытайдагы татарлар турында күреп, укып, ишетеп беләсез. Кабатлау булмасын өчен, мин анда яшәүче халкыбызның тарихы турында да, мәдәнияте һәм мәгарифе турында да сөйләргә җыенмыйм. Бары тик шуны гына әйтәм, бүгенге Кытай җирлегендә татарлар моннан 200 еллар тирәсе элек барып урнаша башлаган. Узган гасыр башларында аларның саны дистәләрчә меңгә җиткән. Ата-бабаларыбыз мәчет, мәдрәсәләр, мәктәпләр ачып, үз балаларын гына укытып калмаган, төбәктә яшәүче тугандаш уйгыр, казак, кыргыз һәм үзбәкләргә, хәтта дүнгәннәргә дә белем биргән. Узган гасырның 50-60 елларында милләттәшләребез күпләп Советлар Берлегенең Казахстан һәм Кыргызстан кебек төбәкләренә күченгәч, милли тормыш пыскып янган учак хәленә килгән. Ләкин моңа да карамастан халкыбыз үз асылын онытмаган, ата-баба мирасын балаларына, оныкларына тапшырып килгән. Татар булу башка халыклар арасында дәрәҗә саналган. Укымышлы татар халкы Кытай илендә бик күп галимнәр, мөгаллимнәр, табиблар, инженерлар һәм хәтта генераллар биргән. Шуңа да миллиардтан артык Кытай, миллионлаган уйгыр, казак, дүнгәннәр яшәгән илдә татарның саны 10 мең тирәсендә генә булуга карамастан, дәрәҗәсе югары булган һәм ул бүген дә шулай. Пыскып янган тормыш учагы 2000 еллар башында яңадан дөрләп янып китте. Чөнки 2005 елда Казан үзенең 1000 еллыгын билгеләп үткән көннәрдә Татарстан югары уку йортларында белем алу өчен беренче төркем татар яшьләре Кытайдан тарихи ватаннарына юл тотты. Ул кызларның Казанга укырга китүе Кытай татарлары өчен гадәти бер вакыйга түгел иде. Бу үзләренең тарихи ватаннарына кирәклеген хис итү, 200 елдан соң да искә алынуларына горурлану һәм киләчәккә ышанычларын уяту иде. Соңгы 15 ел эчендә берничә төркем булып килгән егет кызларыбызның күбесе Казанның төрле уку йортларын тамамлап Кытайга кайтып китте. Әле бүген дә монда укуын дәвам итүчеләр бар. 9 кеше өйләнеп һәм кияүгә чыгып Казанда калды. Хәзерге вакытта алар 19 бала үстерәләр. Бу сан тагын да артырга тора. Кытайга китүчеләр дә, монда калучылар да тормышта үз юлларын тапты. Белем туплап халкыбызның тарихын һәм мәдәниятен өйрәнеп, телләрен шарлап киткән яшьтәшләрем Кытайдагы татарларның тагын ким дигәндә 100 еллык тулы канлы милли яшәешен булдырыр дигән өмет уята. Президентыбыз Рөстәм Миңнеханов үзенең мәкаләсендә әйткәнчә, без алга таба юлыбызны мәгарифәттә күрәбез. Татарлар һәр вакыт белем алуга, гыйлемле булуга омтылыш, яшәешкә фәнни караш белән аерылып торган. Татарстан Республикасы үзенең 100 еллыгын бәйрәм иткән бу көннәрдә гасыр дәвамында башкарылган эшләргә, ирешелгән уңышларга нәтиҗә ясала. Минемчә, ул уңышлар һәм гамәлгә ашырылган иң зур, иң әһәмиятле, иң кирәкле проектларның берсе Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезнең балаларына республика югары уку йортларына килеп белем алу мөмкинлеген тудыру булгандыр. Соңгы 2 дистә ел эчендә Россиянең төрле төбәкләреннән, Казахстан, Кыргызстан, Үзбәкстан һәм башка элекке Совет иле республикаларыннан, Кытайдан һәм Төркиядән меңнәрчә татар егетләре, кызлары Татарстан югары уку йортларын тамамлады. Хәзергә кадәр дә егет кызларыбыз күпләп белем ала. Бу мөмкинлекне безгә тудырган беренче президентыбыз дөньядагы бөтен татарларның бабасы һәм аксакалы Минтимер ага Шаймиевка, президентыбыз бөтен дөньядагы татарларның атасы Рөстәм Миңнехановка, бөтен дөнья татар конгрессына ихлас рәхмәтләремне җиткереп башымны иям. Бүген без карап тикшерә торган стратегия шулай ук Татарстан югары уку йортларында минем кебекләргә белем алу өчен мөмкинчелекләрне тагын да киңәйтә. Шуңа да без бу стратегияне хуплыйбыз һәм халкыбызның киләчәген тәэмин итүгә төпле нигез булачагына ышанабыз. Форсаттан файдаланып, бу югары мөнбәрдән тагын бер кешегә рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Бүген монда минем остазым, Татарстаннан читтә, Башкортстанның тауларга бай төбәгендә туып үскән, безнең кебек белем алу өчен Казанга килгән, монда иң зур мәртәбә һәм дәрәҗәләргә ирешкән Казан дәүләт консерваториясе профессоры, күптән түгел үзенең күркәм юбилеен билгеләп үткән Зилия Даян кызы Сөнгатуллина да бар. Рәхмәт сезнең барчагызга да, рәхмәт сиңа, Казан! Рәхмәт сиңа, Татарстан! Һәр татарга рухи ватан, кыйбла бул син, Татарстан!